Барча мактау галәмнәрнең хуҗасы бөек Аллаһ Тәгаләгә тиешле. Аңа шөкер итәбез, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына гөнаһларыбыздан гафу үтенәбез. Нәфесләребезнең начарлыгыннан һәм гамәлләребезнең бозыклыгыннан аңа гына сыенабыз. Берәүне Аллаһ туры юлга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмас. Кемне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә калдырса, беркем дә аны туры юлга күндерә алмас. Дөреслектә Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга хаклы булган бер генә илаһ та юк. Ул ялгыз, аның һич тиңдәше юк. Һәм Мөхәммәд аның кулы һәм илчесе дигән шаһадәт китерә. И мөэминнәр, Аллаһтан хак курку белән куркыгыз һәм чын мусульман хәлегездә генә үлегез. И кешеләр, сезне бер нәфестән халык кылучы Раббыгызга тақва булыгыз. Ул Адәмнең үзеннән хатын яратты. Һәм икесеннән күп ирләрне һәм күп хатыннарны дөньяга чәчте. Аллаһ исеме белән бер-берегездән сорыйсыз. Шулай булгач, Аллаһка тақва булыгыз һәм якын туганлык җипләрен өзүдән сакланыгыз. Аллаһ бит сезнең барча эшләрегезне тикшереп күзәтүче. И мөэминнәр, Аллаһтан куркыгыз һәм хак булган сүзләрне генә сөйләгез. Шул вакытта Аллаһ эшләрегезне һәм гамәлләрегезне төзәтер, ва гөнаһларыгызны ярлыклар. Берәү чын күңелдән Аллаһка һәм аның Расулына итагать итсә, ул кеше һичшиксез олуг өстенлеккә иреште. Хакыйкатьтә иң хәерле сүз Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Ва иң хәерле юл Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның юлы. Барча яңалык бидгат, ва барча бидгат адашу, һәм барча адашу утка илтә. Һәм соңыннан бер кемгә дә сер түгел. Җир йөзендәге барча мөселманнар да Коръәнне хак дип таныйлар. Аны туры юлны күрсәтүче, ялган белән дөреслекне аера торган юл икәнен таныйлар, альхамдулиллаһ. Коръән юлы буенча бару дөреслектә ул бәхеткә һәм уңышка ирешүнең сәбәбе. Аннан ерагаю барча бәла казаларның чыганагы. Аллаһның сүзе ярдәмендә бер-берсе белән кан кыешкан, ахлаксызлык сазлыгына баткан кабиләләр дуслаштылар, кардәшләр булдылар. Һәм үзләренең йөрәкләрен бер-берсенә карата булган мәхәббәт белән бәйләделәр. Шушы бик зур үзгәрешнең сәбәбе безгә кадәр булган беренче буын мөселманнарның Коръәнгә ныклап ябышулары. Коръәнне чыннан да Аллаһ сүзе икәнен танып, шуның буенча яшәүләре. Шуңа күрә дә алар арасында каршылыклар, бәхәсләшүләр булмады. Алар бердәм булдылар. Һәм бернинди дошманнар да аларның арасын өзә алмады. Динне дөрес аңлар өчен Коръәнгә һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә иярергә кирәк дибез барыбыз да. Бүгенге көндә барча мөселманнар да Коръәнгә һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә иярәбез диләр. Ләкин шундый хәлне күрәбез. Мөселманнар арасында бердәмлек юк. Күп мәсьәләләрдә бер-беребезне аңламыйбыз. Фитнәләр гел чыгып тора. Моның сиренә төшенер өчен төрле конференциялар, җыелышлар уздыралар. Сәбәп нидә икән диләр. Моның сәбәбе бик гади. Һәм проблеманы чишү дә бик җиңел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе мондый вазгыятьтән чыгу юлын күрсәтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Тәүбә сүрәсенең 100-нче аятында әйтә: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Калганнарны узып киткәннәр, мөхаҗирләр һәм ансарлардан һәм аларның юлына каты итеп ияргәннәрдән Аллаһ разый. Алар да Аллаһтан разыйлар. Ул аларга елгалар агып торган җәннәт бакчалары әзерләде. Алар анда мәңге калырлар дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу биек уңышка ирешү ди. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, бу аяттан шуны аңлады. Аллаһ 3 төр кешеләрдән разый. Һәм аларга җәннәт әзерләгән. Алар мөхаҗирләр, ансарлар һәм аларның юлына каты итеп ияргән кешеләр. Бүгенге көндә без мөхаҗирләр яки ансарлар була алабызмы? Әлбәттә юк. Аллаһ бездән разый булсын өчен нишли алабыз? Үзебезнең инануларыбызда, ягъни акыйда мәсьәләләрендә, үзебезнең сүз-гамәлләребездә, ягъни гыйбадәтләребездә сахабаларның юлына иярергә тиешбез.
Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля Аль-Бақара сурасында әйтә: "Фаин аману бимисли ма амантум бихи фақад ихтадау, фаин таваллау, фаиннама хум фи шиқақ, фасайякфикахумуллаху валлаху самиъул алим." Әгәр алар сез инанган нәрсәгә инансалар, туры юлдан барырлар ди. Әгәр дә инде баш тартсалар, хаклыктан аерылганнардан булырлар. Аллаһ сине алардан, я Мухаммад, азат итә, һәм ул ишетүче, белүче ди. Коръан тәфсиренең бик яхшы белгән бөек галимыбыз, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы Абдулла ибн Аббас радиллаһу анһума бу аят турында әйтә, бу аятта сүз сахабалар хакында бара ди. Ягъни әгәр дә алар, ягъни бөтен кешеләр сез инанган нәрсәгә инансалар, ягъни сез сахабалар инанган нәрсәгә инансалар, шул вакыт кына туры юлдан барырлар ди. Бу аяттан шуны аңлыйбыз, мөхтәрәм кардәшләрем. Без туры юлдан бары тик Аллаһ үзе куйган шартны үтәсәк кенә бара алабыз. Ул да булса сахабалар юлына иярү. Алар иман китергән төсле иман китерү. Һәм алар юлыннан туры барган табигыйннар, имамнарыбыз юлы белән бару. Шуңа күрә дә безнең ышануыбыз, сүз гамәлләребез аларныкы кебек булырга тиеш. Әгәр киресе була икән, без һәр даим фикер каршылыкларында, фитнәдә һәм Аллаһ безне Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям азат иткәннәр рәтеннән булырбыз. Аллаһ үзе сакласын. Аль-Ирбад ибн Сария Пәйгамбәребез безгә васыят итте дип сөйләде. Һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен китерә. Ул әйтте: "Фаман яиш минкум фасаяра ихтилафан кафира." Дөреслекдә сезнең арадан озак яшәгәннәр бик күп фикер каршылыкларны күрер ди. "Фаалейкум бис-суннати." Шуңа күрә минем сөннәтемә ва суннатил хулафа ар-рашидин аль-махдиин мин баъди, һәм туры юлдан барган тугры халифләр сөннәтенә иярегез ди Пәйгамбәребез. Аңа урт тешләрегез белән ябышыгыз һәм һичбер кайчан дингә яңалыклар кертмәгез. Чөнки дөреслекдә һәрбер яңалык ул адашу дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Игътибар итегез, кадерле дин кардәшләрем. Пәйгамбәребез фитнәдән чыгу юлын ничек итеп аңлата? Әйтә, аның сөннәтенә сахабалар аңлавы белән каты итеп тотынырга һәм дингә яңалыклар кертмәскә. Бетте. Бу сорау хәл ителде. Әйдәгез әле бер-беребезгә карата ихлас булыйк һәм сорауларга җавап бирик. Динебезне сахабаларның сүзләре, гамәлләре буенча кылабызмы? Кылырга тырышабызмы? Күп очракта юк. Сахабаларыбызның беренче буын мусламаннарның уйларына да килмәгән сүз гамәлләрне кылабыз. Бу аларның юлы дип ялган таратабыз, ни кызганыч. Сахабаларыбызның бердәм фикерен китергәндә еш кына сиңа ниндидер секта әһле, бидгат сүзләр, гамәлләр эшләүче, фитна таратучы дип карыйлар. Аузу билләh. Бер ничә мисал китерсәк, бу мәсьәлә тагын да аңлашып китә. Мәсәлән, бер төркем мусламаннар менә шушы мәсьәләдә сахабаларның бердәм фикере шулай булган дип әйтә икән. Икенче бер төркем мусламан аңа җавап итеп: "Ә минем укытучым, хәзрәтем, шейхым шулай дип әйтте" ди. Мәсәлән, сахабалар, табигъиннар, имамнарыбыз үлгәннәргә дуа белән мөрәҗәгать итәргә ярамый. Алар ишетмиләр дип әйткәннәр. Бу ширк дип таныганнар. Аларга җавап итеп икенче төркем кардәшләребез әйтә: "Үлгәннәр ишетә, аларга дуа белән мөрәҗәгать итегез. Алар сезгә ярдәм итә. Минем устазым шулай әйтте" диләр. Кемнең фикерләренә һәм сүзләренә без таянырга тиеш? Сахабалар, табигъиннар юлынамы, яки алардан соң килүчеләргәме? Саид ибн Җубайр әйтте: "Ма лам я'рифху al-badriyyun falaysa min ad-din." Бәдр сугышында катнашкан сахабаларга билгеле булмаган нәрсәләр диннән түгел ди. Шуңа күрә һәрберебез үз-үзенә сорау сорасын. Берәр сүз әйтер алдыннан, яки берәр эш эшләр алдыннан сорасын үз-үзенә. Бәдр сугышта катнашкан сахабалар, менә бу мин әйткән сүземне белделәрме, юкмы? Мин эшләргә теләгән эшне эшләгәннәрме, юкмы? Ма лам я'рифу al-badriyyun falaysa min ad-din. Әгәр дә юк икән, ул диннән түгел. Аны калдырырга кирәк. Уйланыгыз,
Ибн Аббас радиллаху анхума Хариджитларга шулай дип эндәште. Алар белән бәхәсләшкәндә, аларга шулай дип эндәште. Әйтте: "Мин сезгә Аллаһ илчесенең сахабаларыннан, мухаҗирлар, ансарлардан һәм аның абыйсының улыннан килдем" ди. Коръән алар вакытында инде. Һәм алар аның мәгънәсен сезгә караганда яхшырак аңлыйлар. Ә сезнең арада мин бер сахабине дә күрмим ди. Имамыбыз Абу Ханифа Ан-Нуъман ибн Сабит рахимахуллах былай дип әйтте: "Син илгәре булганнарның, ягъни сахабаларның сүзләренә һәм юлына ияр ди, һәм төрле бидгатьләрдән ерактыр. Үз-үзебезне хәнәфиләр дибез, әлхәмдүлилләh. Әйдәгезче, имамыбызның насихәтенә колак салыйк." Мөхтәрәм җәмәгать, динебездә бик кагыйдәләрдән булып Имам Маликның сүзе тора. Ул әйтте: "Әлеге өммәтнең соңгы буынын бары тик беренче буынны нәрсә үзгәрткән булса, шул гына үзгәртә ала. Һәм шул чорда диннән дип шутланмаган нәрсә бүген дә дин түгел" диде. Нәтиҗә ясап, шуны әйтергә була. Әгәр без дин исеменнән нәрсәне булса да сөйлибез, эшлибез, яки безгә нәрсәне булса да сөйләргә, эшләргә кушалар икән, иң башта үзебезгә сорау бирергә тиеш. Ә сахабалар бу сорауны, бу мәсьәләне шулай аңлаганнармы? Галимнәребез аларның нинди сүзләрен китерәләр? Ул сүзләр дөрес микән? Ялган хәбәрләрдән түгел микән? Тагын бер зур файда: кемдә кем динебездә сахабалар сөйләмәгәнне, эшләмәгәнне кыла һәм шуңа чакыра икән, ул чын фитнә чыгаручы. Ул кардәшләребез арасында туган каршылыкларның сәбәпчесе. Allah subhanahu wa ta'ala An-Nisa surəsinin 115-ci ayətində ayətdə: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Шуңа күрә кемгә туры юл күрсәтелгәннән соң, Аллаһ илчесенә каршы килсә һәм иман китергәннәр юлыннан иярмәсә, кем соң алар? Пәйгамбәрбез вакытында иман китергәннәр. Әлбәттә сахабалар һәм сахабалар юлыннан иярмәсә ди. Без аны кайда юнәлгән булса, шунда юнәлдерербез ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм җәһәннәмдә яндырырбыз. Ул җәһәннәм нинди яман урын. Ва aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.